Башкаланың пирамида мәдәни күңел ачу үзәгендә үткән 25-нче Бәллүр каләм конкурсы нәтиҗәләре турында сөйләгән идек. Бүген без студиягә конкурсның гран-при иясен Казан Федераль университетының социаль фәлсәфи фәннәр һәм массакүләм коммуникацияләр институты профессоры, милли һәм глобаль медиалар кафедрасы мөдире Васил Заһит улы Гарифуллинны чакырдык. Әңгәмәне журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Васил әфәнде. Исәнмесез. Иң элек бөтен каләмияләр исеменнән сезне гран-при алуыгыз белән котлыйм. Сез бик күп жюриларда катнашып, бик күп үзегез әзерләгән журналистларга бүләк тапшырган кеше буларак, бүләк алуы ничек булды? Бердә көтелмәгән булды инде. Рәхмәт котлавыгыз өчен. Минем өчен сюрприз булды бу дөресен генә әйткәндә. Чөнки гадәттә инде бу зур бүләкне актив яза торган, иҗат итә торган дер зур үзләренең иҗатлары белән көндәлек актуаль темаларын күтәреп, халыкка бик билгеле булган популяр журналист шәхесләргә бирәләр. Бигрәк ветераннарга инде. Әнә бу очракта журналистика белемен бирүче, бирү өлкәсендә эшләүче, ягъни инде журналист белеме вәкиленә бирүләре безнең өчен бик кызык та, күңелле дә булды. Көтелмәгән дә булды. Мин инде моны бәяләдем булайрак. Бу инде безнең чынлап та быел журналист белеме бирә башлауга 60 ел Казан университетында үзенә күрә бер юбилей зур гына. Һәм инде бик күп безнең шәкертләребез тәрбияләнеп чыккан. Аларның уңышлары бик зур һәм менә бу уңышларда әлбәттә инде аларны тәрбияләгән, укыткан остазларның да өлеше зур. Һәм менә шушы гомумиләштереп, шушы остазларга, безнең укытучыларыбызга, төрле буын галимнәребезгә бирелгән бәя дип аңладым инде мин бу бүлекне. Һәм аларга түгел миңа калса, бу сезнең хезмәтегез һәм галимнәр хезмәте генә түгел, бу журналистика карата бирелгән бәя дип тә карыйм. Чөнки бүген үзгәргән заманда, кыйммәтләр үзгәргән заманда яшибез бит инде. Журналистиканың асылы бөтенләй икенче яктан ачыла миңа калса. Әйе, бүген журналистика бик нык роль уйный, чөнки бүген инде мәгълүмати көрәш бара дөньяда, сугышлар да дип әйтгәндә, фикер өчен көрәш бара, фикерне үз ягына, халыкны фикерен формалаштыру өчен бу юнәлештә журналистика бик актив эшли. Һәм шөкер безнең милли мәгълүмат чаралары да бу яктан бик сыйфатлы, бик актив эшлиләр һәм халык белән бердәм булып эшлиләр. Менә катлау заманда яшибез дип әйттек, шуннан да шулай. Кыйммәтләр күз алдыбызда үзгәрә. Ләкин менә шушы заманда ул фәлсәфи сорау әлбәттә. Менә шушы заманда ничек иттереп сыйфатлы журналистиканы саклап калырга? Чөнки яза белгән кеше, азмаз яза белгән кеше, фикер йөртә белгән кеше үзен блогер дип монда журналистны саный барсак, һәм шуңа күрә журналистика миңа калса ышаныч тәзрәк икенче якка китте шикелле. Сыйфатлы журналистиканы гомумән менә шу медиа кырын сыйфатлы итеп саклап калу өчен, чиста итеп саклап калу өчен, гадел, намуслы, объектив итеп саклап калу өчен беренче чиратта мин бу турыда әйтеп киләм инде. Медиа тәрбия кирәк. Ягъни кеше яшьтән балаларны, бу безнең бигрәк милли мәгълүмат кырына кагыла инде, балаларны татарча газет журналлар укырга өйрәтеп, менә шу безнең гаджетларда төрле мәгълүмат бирә торган чараларда нәкъ менә татарча алар өчен тәрбия бирә торган, мәгълүмат бирә торган, файдалы, акыллы шушындый чараларны, ресурсларны кулланырга өйрәтергә кирәк. Шөкер безнең мәгълүмат чаралар балалар өчен бик актив үсә бүгенге көндә. Телевизион булсынмы, интернетта булсынмы, басма мәгълүмат чаралары булсынмы, монсы бик әйбәт. Ләкин шулай да әле бугына җитми, әйткәнемчә, балалар бакчасыннан, мәктәптән башлап медиа тәрбиядә кирәк. Ул аерым бер фән, предмет булып укытылырга тиештер бәлки киләчәктә. Чөнки кешенең шәхеснең формалашуына, шәхеснең гомумән дөньяда яшәешенә, аның киләчәгенә бик нык йогынты ясый бүген медиа чолганыш. Һәм дөрес итеп монда мәгълүмат алу, дөрес итеп үзеңне шушы медиа чолганыш эчендә күрсәтә белү, үзеңне табу һәм алга таба үзеңне үсү өчен, үстерү өчен, камилләшү өчен аның мөмкинлекләрен файдалану, моның өчен
өйрәтергә кирәк кеше яшьтән кешене. Менә шу медиа тәрбия булса, медиа белем булса, медиа белем бирү юнәлеше үсеп китсә, журналистика сыйфатлы булачак минемчә. Демәк, бүгенге мәгълүмат кырында ничек әйтим инде, бигрәк тә игәнсезләнү һәм теге җавапсызлык менә шушы белемнең булмавыннан да килә торгандыр инде. Бер буынның. Әлбәттә, ул бит инде менә гел утырда әйтә киләбез, ул бик зур инде мәгълүмат ташкыны һәм анда кирәклесен, файдалысын сайлап алу өчен син әзерлекле булырга тиеш. Менә шу әзерлек җитми бездә. Әзерлек демәктән менә безнең кызганычка каршы белем бирү системасы бик нык реформалар кичерә. Кемгә кайсы гына вакытка туры килсә дә реформа дип әйтәбез. Менә соңгы вакытта баллон системасыннан хәзер инде кире кайтабыз. Башта баллон системасы дип авызсу укыртты, хәзер аннан кире кайтабыз дигән фикерләр ишетелә. Нигезле бакалавриат, магистратура һәм аспирантура системасыннан хәзер специалитет дигән системага кайтуга сез мөнәсәбәтегез ничек? Минемчә, мондый мәсьәләләр күтәрелә, бу әйбер тиз генә тормышка ашмас дип саныйм мин. Баллон системасы әле ул 2 яки 3 баскычлы укыту гына түгел. Мәсәлән, шул Кытай Халык Республикасы баллон системасында яшәми, ләкин шуңа карамастан шушындый баскычлы укыту бар. Һәм без аларда белем алган бакалаврларны үзебездә магистратура кабул итәбез. Әле менә хәзердә кабул итү студентлар алмашу бар димәк, студентлар алмашу бар. Әгәр бу 2 баскычлы инде менә шу бакалавриат магистратура системасы юкка чыкса, безнең менә шушы чит илләр белән баллон системасына бәйсез рәвештә булган элемтәләребез бигрәк тә без көнчыгышка хәзер бит инде йөз тотабыз. Бу элемтәләрдә аксаячак минемчә юкка чыгачак. Һәм шуңа күрә бу 2 баскычлы система аның уңайлыклары бик күп. Баллон системасына бәйсез рәвештә бакалавриат магистратура ул бик шундый сыгылмалы һәм шундый эзлекле рәвештә белем бирергә мөмкинлеге булган система. Әйтик, бер төрле бакалавриатта нигез белеме алганнан соң магистратурада үзеңне икенче төрле юнәлештә сынап, үзеңне шул юнәлештә үстерергә мөмкин. Бакалавриат нигез белемнәрен, фундаменталь белемнәрне бирсә, инде магистратура аннары алга таба шушы юнәлешне фәнни яктан яисә башка юнәлешкә кирип китәргә мөмкинлек бирә студентларга. Шуңа күрә без мәсәлән быел шушы бакалавриатка да кабул иттек, магистратурада кабул иттек. Киләсе елга да безнең планда каралган контроль соннары инде билгеле, киләсе елга без күпме бакалавриатка, магистратурага алырга тиешбез. Һәм без бу системага инде бер кадәр шактый җайлаштык. Бер кадәр анда капыл гына үзгәрү мөмкин эш түгелме? Түгел, чөнки аның үз уңай яклары бар. Бәлки кайбер белгечлекләр өчен, юнәлешләр өчен белгечлек, ягъни специалитет ул кирәк булыр. Мәсәлән, врачлар, табиблар әзерләү юнәлешендә дилер катлаулы бер генә юнәлешне ныклап өйрәнергә тиешле булган инженерлар бараймы, хәрби белем белән бәйле рәвештә. Ләкин массовый белем алу, югары белемне алу, ул 2 баскычлы булса, минемчә әлегә уңайлырак. Шуңа күрә андый кискен күчешне мин мәсәлән күз алдына китерә алам хәзергә. Баллон системасы без анда булмабыз, без андан чыгарбыз, без анда түгел, ләкин 2 баскычлы укыту безнең өчен бүгенге көндә ул әйбәт вариант. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Алга таба да уңышлы эшләргә насыйп булсын. Рәхмәт, үзегезгә уңышлар.